Кырылайга кайтучылар булса, менә автобус белән машиналар бар. Монда кайталар. Апалар шикте киттегез. Biz зиратта тормыйбыз деп куялы. Әйе, башы белән. Идеялар бирә иде. Берәр кием алса да, сабый бала кебек, ул самими, наивлыкта бар янда, сөенә иде, безгә күрсәтә иде. Хәтта да мультимаркасында редакциядә озак торды. Һәм менә әйтеп киткәндер Рөстәм, моңа инде эштән арып киткән вакытта ул туган авылны искә төшерә иде. Чөнки безнең күршедә генә аның туганнары яши иде. Алар искә ала иде. Менің әтисен белән районда дәрәҗәле мәктәп директоры булды гомер буе. Бүген менә шушы эшемдә минем туган якны искә төшереп тора торган чылбыр өзелде. Бүген шушы эшемдә минем туган яктан исеп киткән бер шифалы җил булган аның белән утырган вакытлар киселде. Хуш идея, хуш якташым, хезмәттәшем, авыр туфрагым җиңел булсын. Үзем дөньялыклар караган кебек кылган, акыйләткә җиңел